Эфирда Татарстанның көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гүлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге программада. Ватан өчен һәркем үзеннән өлеш кертә. Йәтмә үрәләр мич ясыйлар, авыл халкы махсус хәрби операция зонасындагы сугышчыларга тагын ниләр әзерли. Машина йөртүчеләр игътибарына, ел башыннан Әлмәттә штрафларын үз вакытында түләмәүче 57 кешегә административ хокук бозулар турында эш кузгатылган. Бурычлыларның машинасыз калу ихтималы да бар. Яңаша ожаган уеным, автомат җыеп сүтү, граната ыргыту, пневматик мылтыктан ату, яшүсмерләргә белем күрсәтү генә түгел, хәрби осталык та кирәк. Әлмәт районыннан айга берничә тапкыр гуманитар йөк озатыла. Аларның барысында җирле халык җыя. Чираттагы партияны илтеп тапшыру белән Застава оешмасының запастагы шик сакчылары ярдәм итә. Бу юлы Газельгә дарулар, азык-төлек авыл халкыннан мобилизацияләнгән якташларына исемле посылкалар төяделәр. Ирсубайкинада яшәүче мишләр ясаган хатын-кызлар маскировкалау ятмәләре үргән. Буларның барысында хәрбиләргә өмет һәм ышаныч белән озаттылар. Ерсубайкина авылы мәдәният йортында маскировкалау ятмәләрен төргәкләргә салалар. Аларны җирле осталар бәйләгән. Ятмәләр күләмле дә, авыр да, ярдәмчеләрсез күтәрү мөмкин дә түгел. Аларны әзерләү өчен тукымалар күп кулланылган билгеле. Имзаланган тартмаларда исә оек башлар, бал, сабын кайнатып эчү өчен үләннәр дә салынган. Солдатларга кирәк яракларны беренче тапкыр узган елның апрелендә җыя башлаганнар. Яңа елдан соң азык-төлек, кием салым һәм дарулардан тыш маскировкалау ятмәләре дә заталар. Застава оешмасының запастагы шик сакчылары барысында йөк газеленә тии. Тартмалар арасында мобилизация буенча киткән авылдашларына исемле посылкалар да бар. Машина кузгалыр алдыннан Новотроицк халкы да үз йөкләрен тапшырды. Алар Ерсубайкина халкыннан ятмәләр ясарга өйрәнгән. Йөк машинасы тулды диярлек, әмма алда тагын бер адрес көтә. Әлеге миш яңа гына сынаулар үткән, төзек, яхшы җылыта, димәк махсус хәрби зонага озатуга әзер. Аны тиз арада кар белән суыталар, турбаларын җыеп алып, машинага салалар. Мишләрнең фронтка җибәрелүе турында Герман Петровка хезмәттәше сөйләгән. Ерсубайкинада яшәүче шулай итеп эшкә дә керешкән. Газ баллоннары да файдага булган. Мишләрне иркенләп ясый башласа да, аларны тиз арада төгәлләргә туры килә. Йөкнең районнан озатылу датасы билгеле. Герман Петров үзебезнекеләргә ярдәм итү бурыч кына түгел, ихтыяҗ да ди. Аның фикеренчә, кемнең күпме өлеш кертүен исәпләү мөһим дә түгел. Син я эшлисең, яисә юк, биредә күпләр шулай фикер йөртә. Авыл халкының җан җылысы сиңгән кирәк яракларны солдатларга запастагы шик сакчылары тапшырачак. Шушы көннәрдә юлга да кузгалалар, алда исә махсус зонага юл алачак техниканы әзерләү эшләре көтә. Суд залларыннан тимер рәшәткәле кабиналар юкка чыгачак, хөкем карарларын хәзер тулысынча укымыйлар. Аларга карата шикаят бирү вакыты исә 5 көнгә арта. Булар хакында Әлмәт шәһәр суды рәисе Тәлгат Хадилшин матбугат конференциясе барышында хәбәр иттем. Суд системасында тагын нинди үзгәрешләр көтелә һәм нинди җинаятьләр күбрәк кылына башлаган. Алдагы материалда. И назначили наказание в виде обязательной работы на срок 240 часов. Хәзер судта хөкем карарларын тулысынча укымыйлар. Мондый яңалык кертелү катнашучыларга озын процессларны кичерү физик яктан авыр булу белән бәйлем. Хәтта гаепләү карарын игълан итү дә кай вакыт бик озакка сузыла. Хөкем карарын уку өчен дә күп вакыт китәргә мөмкин, чөнки документлар кай вакыт 300 битне үз эченә ала. Аларны уку барышында судья һәм процесста катнашучылар басып та торырга тиеш. Узган ел ахырында кабул ителгән закон буенча фигурантларны атап, кереш өлеш мәддә турында мәгълүмат һәм җәза гына укылачак. Суд залын да яңарту көтелә. Хәзер гаепләнүчеләрне һәм процесста катнашучыларны пуля үткәрми торган пыяла аерып торачак. Аралашу уңайлы булсын өчен микрофоннар һәм динамика кулланыла. Матбугат конференциясе барышында шәһәр суды рәисе Тәлгат Хадилшин башка үзгәрешләргә дә тукталды. Әйтик, хөкемгә шикаят бирү вакыты 15 көнгә кадәр арттырылган. Тикшерү органнарының законсыз гамәлләрен тану турындагы гаризалар буенча карарлар кабул итү өчен исә хәзер элеккечә 5 көн түгел, 14 көн бирелә.
Тәлгат Гадилшин узган ел статистикасына да тукталдым. Гражданлык һәм административ эшләр саны арткан, җинаять эшләре киресенчә кимегән. Автомобиль урлау, талау һәм урлашуларда кимегән. Аның каравы, хатын-кызлар арасында җинаятьчелекнең кискен артуы күзәтелә. Авыр җинаятлар өчен узган ел гүзәл затлар 6 тапкыр хөкем ителгән. Үтерү өчен 2 тапкыр, наркотиклар тарату һәм саклау өчен 11 тапкыр. Исерек килеш транспорт белән идарә иткән өчен хатын-кызлар 5 тапкыр гаепләнүчләр эскәмиясенә эләккән. Шулай ук чит кешенең милкен үзләштергән һәм алимент түләмәгән өчен дә хөкемгә тартылганнар. Гыйнвардан башлап штрафларын вакытында түләмәүче 60-ка якын кешегә административ хокук бузулар турында эш кузгатылган. Узган ел алар саны 636 булган. Судта шуларның 449-ы каралган һәм һәр хокук бузучы җәза алган. Акчалата түләүдән алып 15 тәүлеккә кадәр арест салынган, транспорт чаралары конфискацияләнгән. С начала года в Альметьевске за несвоевременную оплату штрафа по статье 2025 КоАП РФ привлечено к административной ответственности 57 граждан. Штраф түләмәүчеләр өчен җәзаларның сыгылмалы системасы күздә тотыла. Административ штраф законлы көченә кергәч 60 көннән дә соңга калмыйча түләнергә тиеш. Штрафны вакытында түләмәү административ хокук бузулар турындагы кодекста каралган нәтиҗәләргә китерә. Бу икеләйтелгән күләмдә штраф салу, әмма 1000 сумнан да ким түгел, я 15 тәүлеккә кадәр кулга алу яки 50 сәгатькә кадәр мәҗбүри эшкә җибәрү. Узган ел Әлмәт автоинспекторлары административ хокук бузулар турында 636 эш кузгаткан, кулга алынган һәм штрафка тартылганнардан тыш суд залыннан мәҗбүри эшләргә юлланган 55 кеше дә бар. Әгәр бурычлы каршылык күрсәтсә, суд приставлары белән аралашканнан соң ул таныклыксыз да калырга мөмкин. Иң аянычлы очракта машинасыз да. Соңгы чиккә кадәр бурычын түләмәүчеләр машиналарыннан да колак кагала. Мәсәлән, автоинспекторлар суд приставлары белән рейдка чыккан очракта транспорт чарасы штрафстоянкага гына түгел, аукционга да китәргә мөмкин. Кергән акчаларның бер өлеше исә штрафларны түләргә тотылачак. Лениногорск укучылары арасында адмирал хәрби патриотик уены үтте. Автомат җыеп сүтү, мина кырыннан узу, граната ыргыту, пневматик мылтыктан ату, кызлар һәм егетләр үзара әлеге һәм башка дисциплиналарда ярышты. Уенда 9 команда катнашты. Адмирал хәрби патриотик уены башланыр алдыннан балаларга хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар һәм көч структуралары вәкиле мөрәҗәгать итте. 35 яшьлек Артур Якупов Цхинвалда хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан. Хәзер ватанны саклаучылар мәнфәгатьләрен яклый. Лениногорскиның сугышчан туганлык иҗтимагый оешмасы рәисе булып тора. Артур фикренчә, укучыларны даими рәвештә хәрби патриотик уеннарга җәлеп итәргә кирәк. Яшьләргә уңышлар теләгәннән соң командаларга маршрут битләре таратылды һәм беренчелек өчен көрәш башланды. Биредә тизлек кенә түгел, биремнәрне дөрес башкару да мөһим. 8нче мәктәптән 15 яшьлек Руслан Шәмсетдинов хәрби патриотик уеннарда 2нче тапкыр катнаша. Командада теоретик белемнәрен өчен җаваплы. Сынауларга исә җитди әзерләнгән. Узган уен тәҗрибәсе буенча белемнәрен дә камилләштергән. Адмирал уены 8 сынауны үз эченә алды. Аларның күбесе интеллектуаль биремнәр иде. Хәрби тарихны, беренче медицина ярдәме күрсәтү нигезләрен белү төп шарт. Сугышчыларны алгы сызыкта исә дәртле музыка узатып барды. Иң катлаулысы полководье станциясе булды. Кисәкләрдән күренекле хәрби шәхеснең портретын җыярга кирәк иде. Биремне узу өчен 5 минут вакыт бирелде. Беренче булу өчен белем күрсәтү генә түгел, хәрби осталык та кирәк. Ярыш нәтиҗәләре буенча 5нче мәктәп уенның абсолют җиңүчесе булып танылды. 2нче урынны 2нче мәктәп командасы һәм 3нче урынны 8нче мәктәп командасы яулады. Баулуда Кызыл Яр мәктәбе коллективы Татарстанның халык шагыйре Фәнис Яруллинның тууына 85 ел тулу уңайыннан Яруллин укулары дип исемләнгән төбәк ара бәйге оештырды. Белем йортына Баулы, Ютазы районнары һәм Башкортстан мәктәпләреннән 120дән артык кунак җыелды. Ләйсән Сәйдгәрәева дәвам итә. Яруллин укулары төбәк ара бәйгесен ачу тантанасында шагыйрьнең шигырьләре һәм аның сүзләренә язылган җырлар яңгырады. Бу көнне Кызыл Яр мәктәбе Фәнис Яруллин иҗатын сөючеләрне бергә туплады. Бер яктан ул якташыбызны хөрмәтләү булса, икенче яктан ул милли мөхит булдырып, чын милли бәйрәм төсе алды. Балалар төркемнәргә бүленеп 6 номинациядә ярыштылар. Аларга мәртәбәле жюри бәя бирде. Укучыларның күбесе Фәнис Яруллинның озын әсәрләрен сайлаганнар. Эленеп тора дөнья картасы. Төрле тамга белән ул картаның шарланып беткән яртысы. Нинди билге нәрсә аңлатадыр,
Белеп бетереп булмый барсында. Фәйзи абый полководец кебек басып тора карта каршында. Бәйгедә Кызылъяр мәктәбеннән катнашучылар шактый иде. Мин алдаш язучым Фәнис Яруллин белән бик горурланам. Аның шигырьләрен бик яратам һәм аларны ятлап төрле конкурсларда катнашам. Мин бүгенге конкурска аның ветеран сүзе дигән шигырен бер атна ятладым. Жюри җиңүчеләрне 6 номинация буенча билгеләде. Аларга бүләкләрне район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Эльмира Хөснуллина һәм Баулы районы башлыгы урынбасары Ринат Хәмидуллин тапшырды. Бәйрәм Фәнис Яруллин сүзләренә язылган ана теле җырын башкару белән төгәлләнде. Пушкин әкияте геройлары Әлмәтнең Нефтче мәдәният сарайы китапханәсенә кунакка килде. Узган ел ахырында учреждение президентының мәдәни инициативалар фонды грантын отты һәм хәзер үзгә форматта эшли башлады. Яңа юнәлешләрнең берсе укучылар өчен әдәби квест уздыру. Балалар белән бергә Лукоморьега юл буенча безнең иҗат төркеме сәяхәт кылды. Здравствуйте, вот ученый, это я. Пушкин поэмасының танылган геройы китап битләреннән төшеп көтмәгәндә Нефтче мәдәният сарайы китапханәсендә укучылар алдында пайда булды. Ул Лукоморьега һәм хәзинәләргә юл күрсәтергә вәгъдә итте. Әмма моның өчен балаларга Александр Пушкин әкиятләрен белергә кирәк иде. Табышмаклар шишелде һәм Лукоморьега юл ачылды дип сөенгән арада каршыларына көтмәгәндә явыз әкият герое чыкты. Үлемсез Кощей балаларны табышмаклар һәм ребуслар белән юлдан яздырырга тырышты. Әмма укучылар башваткычларны үтәп чыга алды. Сынаулар исә булар белән генә тәмамланмады. Күптән көтелгән Лукоморьега барып җиткәнче укучылар викторинада көчләрен күрсәтте. Соңрак убырлы карчыкның бию флешмобына юлыкты. Укучыларның тырышлыкларын ата-аналар да күзәтте. Алар үзләре дә тылсымлы дөньяга ләгүләренә каршы түгел иде. Оештыручыларның хезмәтен укытучылар да бәяләде. Алар фикренчә, әдәби квест күңел ачу чарасы гына түгел, ә белем дәрәҗәсен күтәрү мөмкинлеге дә. Балалар өчен квестлар Нефтче мәдәният сарайы китапханәсенең эш рәвешен төптән үзгәртүдә яңа башлангыч. Учреждение президентының мәдәни инициативалар фонды һәм Татнефть хәйрия фонды грантларына ия булды. Хәзер аны яңа рыш көтә. Хәзер яңа интерьер өстендә эш алып барыла. Үзгәртеп коруларга кадәр исә яңа форматта эшләр дәвам итәчәк. Мәктәп укучыларын Пушкин әсәрләре буенча гына түгел, тагын бик күп әдәби чаралар көтә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.